Тормыш радиоһы тәҡдим итә. Хайырлы сағаттар республика! Ялқау болу еңел ме, егіттер? Yok. Ялқау болу еңел түгел. Мәсәлән, эшкә кулды һелтәр алдынан да уны башта күтәрергә, унан һуң һелтәргә кирәк. Шулай шул. Ялқау булмаһак та бүгенге тапшырылдан һуң безгә эш турында онытырга кирәк буласак. Һаумы отпуск, һаумы яйгы ял. Көт безне, диңгез. Һине көттөрөп тә килә алмаһак, кисер безне диңгез. Гафу ит. Һәммә тырыштырып карарбыз. Әйдәгез, егетләр, башлайык. Кузгалдык. Киттек. Хөрмәтле тамашачылар, диңгезгә бармаһак та, безне бында бесән диңгезе көтә әле. Эй, бана ошо тапшыруды төшүрүп бетәбез дә, машинабызды бесәнгә әзерләй башлайбыз. Арба тагабыз. Малкайга арба кирәк хәзер. Әлегә иһә мәгълүмат басылында һеҙҙең өсөн яңы ғына сабылған яңылыҡтар шәлкемен тәҡдим итәбеҙ. Һиҙәһегеҙме, яңы ғына сабылған бесән еҫе менән аңҡый беҙҙең яңылыҡтар таҫмаһы. Ҡайтҡы килеп китте. Иң свежий Иң күп һөйләнелгән. яңылыҡ менән башлайбыҙ. Ниһайәт, Чак Норрисмы әллә Стивен Сигалмы көслөрәк дигән һорауға яуап табылды. Ради Хабиров көслөрәк. Таяртабыҙ әлбиттә. Стивен Сигал тип һанайбыҙ беҙ, сөнки ул хәҙер быға тиклем белмәгән алыш төрөн, ягъни беҙҙең милли көрәште өйрәнгән. Әлбиттә, был яңылыҡты күптәр инде сәйнәп онотҡандыр. Ырғытҡандыр. Беҙҙе бер нәмә генә борсой был яңылыҡта. Ҡайҙан Стивен Сигалды урап алырлыҡ ҡушаҡ тапҡандар икән? Билбауҙы ҡайҙан тапҡандар икән ысбапта? Беҙ бына Филүстең хәүефһеҙлек ҡайышын махсус эшләтеп алдык. Өҫтәмә тектерҙек. Ие, Стивен Сигал менән Ради Хабиров нисек йомшаҡ ҡына итеп әйткәндә, төрлө ауырлыҡ категорияларында. Стивен Сигал үҙе ауырыраҡ. Ради Хабировтың эше. Беләгеҙме мине ниндәй һорау борсой? Стивен Сигалды көрәшергә өйрәттек. Хәҙер безгә нимә ҡалды? Нимә ҡалды? Әлеге лә баяғы бесәнлеккә берәй Шварценеггерҙы саҡырырға. Лондонны саҡырырға мөмкин. Миңә ҡалһа, Джеки Чанға салғы тоттора бергәндә, бесән тулы тамашаға әйләнәсәк. Ярҙам Эй, уныһын инде Ван Дам килештерер. Мәҫәлән, Мила Йововичты бала суғырға өйрәтергә. Әйе, Пенелопа Крузды бейә һауырға өйрәтергә. Джулия Робертсты кейеҙ батырға өйрәтергә. Ҡыҫҡаһы, әгәр һеҙ ҙә беләһегеҙ икән, ҡайһы Голливуд йондоҙон беҙ ниндәй үҙебеҙҙең милли кәсепкә өйрәтә алғаныбыҙҙы беҙҙең Инстаграмға яҙығыҙ. Беҙ унда һорау алыу ойошторабыҙ. Рәхим итегеҙ. Дауам итәбеҙ. ЛДПР депутаттары ябай халыҡтың иғтибарынан арығандар була кәрәк. Ниңә? Улар автомобиль тәҙрәләрен тонировкалауҙы рөхсәт итергә тәҡдим яһай. Депутаттар төркөмө белдереүенсә, тонировка һалыу ҡалған илдәрҙә тыйылмаған. Ул халыҡты эҫенән һаҡлай. Ә тәҙрәләрҙең ҡараңғылығын билдәләүсе аппараттар, ҡоролмалар йыш ҡына алдаша. Яғни водителдәр штрафты бушҡа түләйҙәр. Башҡа илдәрҙә бит депутаттар да аҡылды, водителдәр ҙә аҡыллы. Шуға унда бөтәһе лә ғәҙел. Ә беҙҙә был эш минеңсә барып сыҡмаясаҡ. Сөнки ҡайһы бер текә водителдәр тулыһынса алғы тәҙрәһенә ҡара япма ҡуясаҡ. Бына мин уйлап ултырам да, бит инспекторҙар, улар бит бушҡа ғына тонировкабыҙҙы айырмай беҙҙең. Улар бит водителдәрҙе донъяның нисек бар, шулай яратырға өйрәтә. Донъяға асыҡ булырға өйрәтә беҙҙә. Эскерһеҙ булырға. Әйе. Яҡты донъяны ҡараңғылатып йөрөмәгеҙ тиҙәр. Әйе. Һәм миңә ҡалһа, бына водитель булараҡ әйтәм, миңә, мәсәлән, алғы тәҙрәне ҡаплаусы тонировка түгел, ә бына ошонда ҡаплана торған тонировка кәрәк. Һәм ул тонировка өҫтәп тауышты ла үткәрмәҫкә тейеш. Мәсәлән, Филүс берәй артыҡ хәбәр һөйләй башланы икән, кнопкаға баҫһын, тауышы ла ишетелмәй, үҙе лә юҡ кәрәк. Был һинең кеүек ысынлап та балалы байрастар өсөн шәп булыр. Әйҙәгеҙ, сәйәсәткә бәйле булмаған бер яңылыҡҡа туҡталып үтәйек әле. Фән һәм уның иң файдалы асыштары рубрикаһы Британия ғалимдары тюлендәрҙе йырларға өйрәткән.
Мына видеоны карай алабыз. Баксаң, бул хайвандар тавышының югарылыгын көйләй ала икән, кешеләр кебек. Һәм тумыштан зоопаркта яшәгән өс тюленде берничә онтыран торган көйҙе кабатларга өйрәткәндәр. Әгәр көйҙе ошатып башкара алһалар, улар тәмлекәс менән бүләкләнә. Безнең эстрадала был яңалыкты ишеткән бернисә йырсы хәзер куанып киткәндер. Был яңалыктан һуң. Ул гына түгел, Газиздә өмет уянды. Хайвандарды өйрәтә алгас, хайвандарды өйрәтә алгастар, безнең дә өмет бар димәк. Тагыла Google-да нимәләр бар, Газиз? Хәзер карайбыз, эзләп карайбыз. Слушай, Алиса. Бүген теге сәүдә кунак кем буласак? Совершенно не понимаю, о чем вы. Аңламаймы паразит? Бер һүз белән аңламай. Түлендәр йыр аңлай, был башкортса аңламай. Әйе. Һәм тап ошо Алисаларды, Сириларды киләсәктә башкортса һөйләштерергә ниятләй бүгенге кунагыбыз. Ысынлап та шулай. Каршы алыгыз, безнең бүгенге кунагыбыз IT белгес, веб-дизайнер һәм башка төрле текә күзләр белән аталган егет Илдар Кимия Булатов. Сәлам Илдар. Бүлдермәбез мәшеңдән. Йа, бүлдермәгә. Барны да аңлайбыз, эш күп, әйдә. Кил генә утыр да. Рәхмәт. Сәлам Илдар. Сәламлар. Текә икәнеңне беләйин, ул тигән дип уйламагайнык. Эштәр күп, корылтай кидән. Башкорт интернатында эштәр күп. Интернетта ла, корылтайда ла. Аңлайбыз, шуңа күрә әйдә, һинең вакытыңды ла, безнең вакытты ла да тапылмай, башлайык. Илдар без һине веб-дизайнер, IT белгес дип әйттек. Без инде аңлайбыз. Нимә белән шөгыльләнгәнеңдә. Тагын нимә дип әйтергә була һинең эшмәкәрлегеңдә? Ябай гына әйтеп әйткәндә. Элек веб-дизайнер идем. Онан инглиз телендә UX дизайнер идем. User experience дизайнер. Бөтен интерфейстарда проектлау менә шөгыльләнәләр. Башы кайнамай мәле. Юк. Интерфейс дигән сүзләрдән. Иң мөһиме безгә тапшыру барышында улар да әйтеп өйрәнергә һәм яңлышмаска. Башка корылтайдан ниндирәк эшләр? Шуннан тыш, әле мин корылтайда проекттар менеджеры һәм берничә проектты бер ел алып барам. Уларның иң теге билдәлеһе башкорт халкының үсеш стратегия, бәлки ишеткәнегез бар. Ишеткән бар. Хатта был турыда Тәртиптәрдә индергән бар хатта. Данир Әхмәдиулы менән дә был хакта һөйләштек һәм килеп сыктымы был стратегия дип әйтәйек. Ошонысы да фанам. Әйе. Без әлегә ошо стратегияны концепцияны әзерләнек. Һәм әлбиттә стратегияны үзен әзерләр өчен безгә тагы вакыт кирәк булачак. Ниндидер тикшеренүләр үткәрергә кирәк. Беренчедән аңларга тиешбез. Әле башкорт халкы нинди хәлдә, нинди мәсьәләләр бар, фактлар һәм цифрлар тупларга кирәк тиешбез. Димәк, һарлыклы төбенә төшеп итергә лә, аннан һуң этенеп сыгырга кирәк. Әйе. Шуны тәдә аңларга кирәк. Кайда икән төбе? Оннан гына. Иң мөһиме ныктаран булып китмә. Ну, минеңсә, ни? Йырып сыгырлык. Әйе. Илдар һин бара эленди зур белем талап иткән, акыл талап иткән эшләрдә башкараһың. Һинең гадәти күптәр эшләй белгән, эшләгән эште бәлки эшләй белмәйеңдер инде. Мәсәлән, машина йөртә белмәйеңдер, утын яра белмәйеңдер, атта йөри белмәйеңдер бәлки. Бармы шундай? Машинала йөри беләм, әзрәк. Хатта Өфөлә лә йөрергә өйрәндем. Мәскәүдән Өфөнең беренче тапкыр урамына сыкканда мин тәүдә машинаны туктатып, каяр читкә торып, әзрәк теге туналарга туры килде. Монда бигрәк инде икенче төрле трафик. Мәскәүдә бит инде теге нисектер. Тыныс түгел, алар да шәп йөри, ләкин улар теге кагыйдә дигән нәмәләр бар.
камакларда. Оларда светофордар күп түгел шулай. Одан урамдарда. Юлдар, юл кебек. Һәм илгә кешеләр йөрмәй унда. Ну, на икенсе төрлерәк керәләр, бәдә әдерәк джунгли һәмәк. Рәхмәт инде, рәхмәт. Игътибар итсәгез, Ради Фәрит улы шулай ук Мәскәү өлкәһеннән килгәч тә шунда ук транспорт мәсьәләһенә игътибар итә. Димәк, юкка түгелдер. Ну, бәлки. Беренче тапкырымна теге пазиктар ярышын күргәндә. Шул бер пазиктың берендә ултыргайным. Миңа әдерәк куркыныз булып китте. Шитән караган калыкты. Өйләнеп китәһең. Һәрбер кайдадыр эшкә бару үзенә күрә мажара һәм сәяхәткә әйләнә. Теге бөтәле теге группа поддержки остальные тидрәк. Мәскәү һагындырмаймы? Әле һагындырмай, чөнки Өфөлә Эшкә күмелгән. кызыклы ниндидер теге үдебез өчен кызыклы нәмәләр таптык. Монда Өфөлә дуслар күп, шуңа әле бик ондай теге кайгылар юк инде. Кызыклы эш булһа, менсә, ну, ир кеше өчен иң мөһиме шул. Кызыклы эш. Агышыңды эш менән батаһың инде. Бында эшеңне башлаганда һин шунда ук үзеңнең командаңды туплай башланың. Әле нисегрәк туплап беттеңме һин ошаныслы кешеләрне? Әйе, мына мин дөресен әйткәндә Мәскәүдә лә теге шул дизайн өлкәһендә эшләгәндә IT. Шунда шулай ук үземнең команданы туплагайным. Үземсә иң кыены шул команданан хушлашу булды. Үзем төзегән команданан. Һәм монда килгәс, әлбиттә мин теге бер үзем генә торып калдым дигән. Теге егетләр күсмәй бит инде. Ради Фәрит улынан өлгә алырга кирәк. Бәлки, монда ла слаб талантлы, шундай акыллы егетләр, кызлар күп икән һәм менә шулардан слаб яңа команда туплана башлана. Менә Корылтайда без әле штабта утырабыз. Һәм минеңсә бу команда тиҙән үзен күрәтер. Мәскәүдә эшләгәндә үк бернисә клавиатура сыгардың. Гаджеттар өчен башкорт телендәге клавиатуралар. Әлеге вакытта интернетта һин гафу итегез, башкорт клавиатурасы юк дигән язуларда күргәндә, ниндәй хис-тойгылар кисерәһең? Ондай кешеләрне күргәндә оят булып китә. Я беренчедән ошо кешеләр өчен оят, ни өчен әдрәк кенә клавиатуралар һәр күп бит инде. Мин эшләгәннәр генә түгел, унан тыш клавиатуралар күп. Теләгән һәрбер кеше теге Google Play-да я App Store-да тиз генә шундый таба ала клавиатураһын. Ләкин ничектер кешеләр явана микән? Интернетка язырга ул яванмай ул. Минем башкортча клавиатурам юк дип. Инеп бушлай алырга яванасын да. Шуңа күрә, хөрмәтле телевизор караучылар, компьютер артында утыручылар, Илдарның эшен юкка сыгармагыз, асуландырмагыз. Шрифт юк икән, хәзер үк тапшыруды карап бетү менән урнаштырыгыз. Беренче башкорт клавиатурада эшләгән кеше ул. Дуров менән аралашкан юк менен күреп, я булмаса социаль сетьләрдә аша. Дуров менән күрешкән юк. Теләк бар, чөнки Дуров үҙенән-үҙе бик кызыклы кеше, минемсә. Ябай гына айтишник түгел, минемсә ул шундый, уның үзенең дөньяга шундый кызыклы карашы бар, фәлсәфә. Үзеңнең эшеңдә уның тәҗрибәһенә таянаһың. Ну, кайбер нәмәләре охшаштыр инде. Мин дә Дуров һәм технологияларның теге кешене ямагатты һәм хөкүмәтте үстерергә теге көсө ни тиклем күп көсө булганын аңлайм. Тәэсире зур халыкка, ямагатчылеккә. Ул технологияларга таянып эшләй. Аңлап, менә нинди мөнәсәбәтләр, нинди бәйләнешләр бар ошо ике сфера араһында бит. Менә шул нәмәһе бәлки безнең охшаштыр. Слушай, Алиса. Һин касан башкортса аңлай башлаясак? Ищу в Яндексе. Аңламай. Бул карауда һиңә әйтергә кирәк. Касан барлыкка килер башкортса аңлаган виртуаль ярдәмче? Әле бит инде безнең дәүләт программаһы шундай барлыкка килде. Монда тел синтезаторы, тимәк, компьютер аралашырга өйрәнергә тиеш, башкорт телен аңларга, компьютер телдә аңлаган өчен телдә анализларга өйрәнергә кирәк. Менә шул системалар әле безнең башкорт телендә әзер түгел. Һәм әгәр госпрограмма уңышлы үтһә, без 6 елдан күрергә тиеш инде. Минем фикерем буенча 6 ел нык узак, 6 ел көтәргә тиеш түгел бит. Артта каласакмы? Ул балай да технологиялар ягынан әзрәк артта калганмы? Шуга карарбыз. Бәлки икенче сул табылыр. Яра килеп сыкты икән ти. Шундый мөмкинлек. Алиса менән Сирика гайбердәр. Кем дип исем кушырын? Без шаяргайнык бу Сәрия, Алиса. Әниса.
Әнисә. Әнеге халық ижадына таянылған исем. Мен әйткәндәй, Әнисә. гадәттә Алисадан вакытты һорайм, телефонды сыгарга ябанганда, шуңа күрә Алиса сколько время дип һорайм. Бу осракта хатта яхшы булса, Әнисә сәгать нисә? Әйтәм бит халық ижадындагы. Нисә самавыр? Сәйисә дип һорарга мөмкин Әнисәне. Әмма уның җавабы катгый булыр. Бездә Сириягә Алисага бирә торган кыска һораулар бар. Әнисә әдер булганса без уны һиңә юнәлтәбез. Бүгенге һорауларда. Кыскаһы уенның шарттары ябай, без һиңә бер һорау бирәбез, 5 секунд эчендә һин уларга башыңа нимә килә, шундый сүзләр менән җавап кайтарырга тиеш. Беренче һорау. Шулай итеп, Илдар Кинябулатов кулланган үз интернет кушымтаһы. Инглишку. Асана, ВКонтакте, һәм WhatsApp. WhatsApp. Беренче кушымта нимә булды ул? Асана. Ул нимә ул? Ул безнең Нимә менә ошайдар? трекерны инглиз телендә. Уның нимә була? Безнең задачалар нәмәләрдә шунда без билдәләп куябыз. Теге ул виртуаль тактаһымы? Аңлашылды. Тактала теге эшләр нисек барганын, теге прогрессты күреп барабыз. Игъландар тактаһы. Тик телефонда. Япон телендә уны канбан дип атайлар. На стикерда язып куяң да, инде эшләр эшләргә кирәк. Оннан анда күренеп тора инде. Әгәр икенче колонкага күсә, димәк ул эшләнгән. Мәсәлән, я ул әле эшләнә. Менә шулайрак. Әгәр һездә эшегезне көйләргә теләһәгез, кулланыгыз. Реклама түгел. Һорауларда дәвам итәйек. Минем дә һорау бар. Ир-егеткә хакал камасаулаган үз осракта ата. Хакал кайы соракта камасаулай. Бер. Хөт эскәндә, Үз уна үбешкәндә, әйтеп бөт инде ярый. Hötese bu bişkende. Менеңсә туңдырма ашаганда шулай камасаулай. бәлки шулайдар. Мин Акал өстөрүп карамагыз белмәйбез. Әйе. Өченче һорау. Илдар әлеге вакытта бит эссе көндәр тора. Һинән шундай һорау алабыз. Эсенән котылуның өс юлы. Бер. Лимонад, Ике. Оңынан Өс. кондиционер Дүрт. һәм һауга шауыну. Шаулап гөрләп корылтайдар үтеп китте бит инде Илдар. Бына ошо корылтайда ярамаган өс эштә ата. Эшләргә ярамаган өс әйбер. Корылтайда. Әйе, бер. Беренчесенән Ике. не эмоцияларды бик теге күрәтергә ярамай Биш. синке, кешеләргә ярар кирәк. Икенчесенән Тиләбет. Әйе. Бик кырык. икенчесенән не Делегаттарга хугышырга ярамай. хугышырга ярамай, әлбәттә, анда артык кымыз эсергә ярамай шулай. Юк, монда ниндидер дискуссиялар булалар инде. Дискуссиялар әлбәттә. Анда Угышка барып битме инде. Балай дискуссиясын урын битендә корылтай. Һәм 5нче һорау адактагы булыр ул. Башкорт айтишнигы булыр өчен эшләргә, Нимә эшләй белергә кирәк? әйе, өс әйбер. Бер. Ике. Беренчесенән тәҗрибә булырга тиеш, не компьютер өлкәһендә. Икенчесенән кәмендә әҙерәк булһалар, программалау өчен аңларга кирәк, разработка димәк. Өченчесенән кеше менән аралаша белергә кирәк. Корылтайда Һәм шулай эшләгәс, ук, һәм үз өлкәһендә эшләгәс, яйлап, байлап җавап бирә бул һорау. Әйе, Һәм тагы да- төрле итеп җавап бирә, шуңа күрә Менә кешеләр- безнең җавапларыңды кабул итәбез. Бу шулай ук мөһим һәләттер ул. Кешеләр һине вакытта сикләгәндә игътибар итмәскә. Әйе. Сөйләп өстеңә менеп килгәндә кетеп тора әле, корылтай торганда һөйләйм дип. Катыны менән танышкайным, ул мине бер вакыт брейк мен дип өйрәткәйне. Брейк не теге тормоз бит. Ярайын. Брейк мен булһаң да мин һине яратам дип. Баштыр дигән. Әлеге мәлдә бер брейкмен дип тоябыз һинең һүзләреңдә шарасып, күзләрдә шарасып тыңлайбыз. Кул бит алмайбыз әйе. Авылдасып. Һәм әйткәндәй без Корылтайның башкарма комитеты рәисе Данияр Гайнуллин менән һөйләшкәйнек. Бәлки карагандыр ул тапшырылды. Һинең Корылтайга килеп эләгү тарихы бик үзенчәлекле икән. Һин шунда ук килеп эләкмәгәнең Корылтайга. Һин үз тәкъдимнәрең менән бер идаралыкка, икенче идаралыкка бардың. Нисегрәк кабул иттеләр диye. Тәүдә мин Башкортстандан калырга уйлар юк иде. Ләкин әҙерәк монда яңы ел иткәс, мин теге яңы команда килеп төшкәс, уйланым инде, әгәр
ошондой яңа мөмкинчиликтер асылай икән, тимәк, бәлки ислап та уларда алга этәреп булыр дип туплаган бүтән материалларны, планнарны, проектларны тоттым да кабинеттар булып киттем. Нидә кабинеттар икәнен әйтәбезме? Хөкүмәттә менә шул теге корылтайга шулай барып электем инде. Теге бөтәһен дә танышып, чөнки ул вакытта корылтайда алмашынган рәис. Киләсәккә планнарың турында бәлки һөйләп үтерһең, ниндәйрәк яңа проектлар көтәргә? Һинән һәм һинең командаңдан. Стратегия ул бик зур, бик катмарлы проект, әлбиттә ул үзеннән-үзе күп кенә проектлардан тора. Менә мәсәлән, тел буенча индер пландар, программалар, мәгариф өлкәһендә, мәдәният өлкәһендә һәр берен асыклап күрсәтеп китәргә кирәк. Менә беренчедән, икенчедән корылтайда бер өйрәнгәнбез, бюрократик индер шундый структура итеп күрергә. Менә гомумән хөкүмәттә дә шулай күрергә өйрәнгәнбез. Ләкин минең уйлавымча, хөкүмәт так бик алдынгы технологиялар ягыннан бик тәҗрибәле структура булып китәе мөмкин. Мәсәлән, госуслугины кулланагандыр. Әйе. Госуслуг килә шунда. Хәзер безнең хөкүмәт тә өйрәнде технологиялар кулланырга. Корылтайда шулай үзгәрештәр булуы мөмкин һәм беренчедән ул индер яңа технологиялар, яңа усулдар, Кушымталар, Заманлаштыру. сайттар һәм башкалары. Әйе. Аңларга кирәктер. Әдрәк төшенеп китмәйбез инде. Ничек бу ике нәмәне һәйештәре була икән дип, хәтта аңлап та әйтмәйбез. Ә минеңсә була һәм кәрәк әлбиттә һәм ошо безнең төп юнәлештәрнең бере буласак. Әйткәндә без әле кайда юлландык? Әле Нимә бер эшләйсәк без анда? сюрприз була инде. Ярый, безгә дә сюрприз булган, без яратабыз сюрпризды. Хөрмәтле тамашачылар, бер тавыш яздыру студияһында. Илдар нимә карап йөридер, хәзер үзе аңлатып бирер. Музыка менән интернеттың, эшмәкәрлектең бәйләнеше нимәлә? Сюрприз шул инде безгә. Бәйләнеше бар микән, юк микән аңлау кыен. Мин бәләкәй сактан булай профессиональ рәвештә түгел, булай үзем музыка белән шөгыльләнеп китәргә була. Һәм күпселек осракта ул электрон музыка. Һәм менә нимәһе әдрәк айырмаһы бар, менә без электрон музыка дип әйткәндә гел теге бейеү музыкаһын әйтәбез, теге хаус, техно һәм шундыйрак. Унан тыш төрле жанрлар бар, һәм мин күпселек менә шул электроника менән шөгыльләнәм инде. Шундыйрак. Һәм бұл студияда һин бүген бер үзең түгел, без Газизды махсус рәвештә барабандар артына озаттык та һинең хәләл ифетеңдә билдәле музыкант Рузилә Ямилеваны үзебездә янга сакырабыз. Рузилә, рәхим ит. Илдарның илһамландырыусыһы. Сәлам. Сәлам. Кайда торам? Ошонда тор. Алтын дур булмайды дип хайлаган мен. Шулай, дөрес шул. Ну, ижади музыкаль интернетлы корылтайлы гаилә безне тыңларга әзер. Менә тагы бер нәмә әйтеп үткәм килә. Әле без бөтенләй әзерләнмәгән, менә бер сэмплдар бер нәмәләр юк, бер нәмәләр әзер түгел. Менә теге электрон музыка дип әйткәндә, һөйләгәндә гел бөтәһеле уйлай бит инде. Алар алдан вис эшләгән, теге эшләп килтергәндә, концертка киләләр дә, шулай теге бөйдәр әлеме эшләйдәр, бер кнопкага басалар да. Музыка уйды бу yerдә ята. Ләкин ислапта электрон музыканы шулай ук теге тереләй уйнап була, һәм без шуны күрһәтәбез инде хәзер. Билүс бәйе. Мин башланым бит. Рузилә шул хатлы мирәне биткән, хатта белмәйде. Мин китап зажигательный урында. Нисә сәгать яда ала әйткәндә? Нисә сәгать? Нисә сәгать ултырала? Ултыра ала шартында. Йоклап киткән сияда инде. Озак. Мин аны иртә йөртте дип әйтмәм. Югыйсә әйткәндә төне буе ултырала. Теге медитация һәм социаль ултыра яда.
Афарин. Була инде хәзер без белдек, Илдарның нисек авыр эш көненнән һуң көзөргәнешлектән арынганын. Без оның бүгін яңа һөнәрен астык, кәләшен күрдек. Бүгін бездә кунакта электрон музыкант, башкорт айтишниге, веб-дизайнер, Корылтай эшмәкәре Илдар Кинябулатов булды. Илдар, һиңә зур рәхмәт. Рәхмәт. Рүзилә, һиңә зур рәхмәт. Илдарыңды илһамландырып торганың өчен һәм безгә уны алырга рөхсәт иткәнең өчен. Без һезгә иҗади гаиләгә, иҗади уңышлар, ныклы һаулык, бөтә эшләрегезнең уң баруын теләйбез. Рәхмәт. Зур рәхмәт сакырганың өчен. Менә ошондай үзенчәлекле тәртип менән эшләйбез. Бүгін тәүдәһеҙ трансқа ебәрдек, хәзер инде йоҡоға отатабыҙ. Хәйерле төндәр һеҙгә. Хушығыҙ. Осрашканга тиклем, һау булыгыз.